Бу атнада Россиянең ягулык базарында кризис көчәйде. Азаясларда бәя тагын да артты һәм кайбер төбәкләрдә дизель кытлыгы башланды. Бүген иртән мин кергән Лукойл заправкасында дизель ягулыгы юк иде. Кичән 95 һәм 92 марка бензин булмау сәбәпле магистраль азаяслары сатуны вакытлыча туктаткан. Илдә ягулык хакы майдан бирле арта. 95-ле маркалы бензинның үзгәрешен шушы сызык буенча күзәтергә була. 3 айда ул якынча 3 сумга кыйммәтләнгән. Нигә сентябрьдә хәл тагын да катлауланды? Моның берничә сәбәбе бар ди белгечләр. 1 сентябрьдән дәүләт нефтчеләргә бюджеттан түләнә торган акча демпферны 2 тапкырга киметкән. Бүген дөнья базарында нефть продуктларына бәя артып тора. Димәк, җитештерүчеләргә аны читкә сату файдалы. Алар читкә җибәреп, ил эчендә кризис килеп чыкмасын өчен дәүләт компанияләр шушы аермада югалта торган файданың берлешен каплап бара иде. Хәзер ул 2 тапкырга киметелгәч, базар кабат тотрыксызланды. Килеп чыккан хәл Татарстанга ничек йогынты ясады? Авыл хуҗалыгы министрлыгы республика җитәкчелегенә бу уңайдан нәрсә дип мөрәҗәгать иткән? Илдар Сафиуллин репортажы. Хәзерге вакытта без М7 трассы буендагы ягулык салу станцияләренең берсендә бәяләрнең көн саен артып тору машина йөртүчеләрнең кесәсенә сугып, күңелләрен тырнавы бер күренеш. Ә инде менә бу хәл бүгенге техника заманында бигрәк тә шомлы күренеш. Биргә керергә ярамый, ягъни ягулык юк дигән сүз. Кирпеч билгесе бу очракта шуны аңлата. Бары тик менә шушы яктагы бердән-бер колонкада 92-ле һәм 95-ле бензинны генә салырга мөмкин. Анда да булган ягулыкны сатып бетергәннән соң кирпеч билгесе куячакбыз диләр. Кайберәүләр машина багына гына түгел, запаска дип канистрга да тутыра. Бу бит инде иң беренче башка килә нәрсә? Бәяләр арта, все, шул. Бензин бар бит инде бездә, үзебез нефтяной илдә торабыз, нефть үзебез качайтабыз. Монысы Биектау юлындагы заправка язудан күренгәнчә, монда дизель ягулыгы юк. 3 көн шундый хәл сәбәбе билгесез диләр кассада. Но пока юк. Экстренный нәрсәләргә генә пожарный МЧС шундый. Сәбәбен әйтә алмыйсызмы? Хәзер стелга карасак, дизель топливының 79 сум булганын күрәбез. Әле кичә генә ул 10 сумга әзрәк иде. 10 сумга әзрәк иде. Без трассадан Казанга кайтабыз. Тинчурин урамындагы станция ягулыкны Таныкдан алалар. Монда аның бөтен түрі дә бар, тик бәя тотрыксыз диләр. 75 мең булса тонна бәясе, ул көнгә 2 тапкыр артыла 76-77 булырга мөмкин. Ләкин АЗС арттыралмый, һәр көнгә берничә тапкыр бәяне. Шуңа күрә мониторинг бара. Ил базарында ягулык бәясе яздан күтәрелә башлады. Бигрәк тә дизель. Менә графикадан күренгәнчә, май аенда ул Татарстанда 54 сум 63 тиен торса, хәзер уртача 57 сум тирәсе. Монысы Санкт-Петербургның халыкара биржадагы бәяләре. Майда 1 тонна дизель ягулыгы 50,700 сум тирәсе булса, сентябрьдә 74 меңгә җитә. Идел буе төбәкләре белән чагыштырганда Татарстанда дизель ягулыгына бәя иң түбәне. Август ае күрсәткече буенча Киров өлкәсендә литр 61 сум, Башкортстанда 57 сум торганда, бездә 55 сумнан артык. Май аеннан берлеге хәзерге көнгә кадәр бәяләр күтәрелде 7 мәртәбә. Бәя күтәрмәү өчен чараны күрергә мөмкин федеральная хөкүмәт только. Это алар кулында. Бу атнада Көнчыгыш форумында Владимир Путин бу мәсьәләгә карата үз фикерен җиткерде һәм Россия хөкүмәтенең бәя кыйммәтләүенә үз вакытында игътибар бирмәүен әйтте. Правительство должно было бы своевременно реагировать. Были приняты соответствующие решения, как известно, но не так давно, для того, чтобы удерживать паритет между ценами внешнего рынка и внутреннего рынка. Ну, это регулируемая позиция. Кайбер белгечләр әйтүенчә, ягулык бәясе артуга этәргеч биргән сәбәп илдәге нефть эшкәртүче заводларның ремонтка тукталуы. Саратов, Әстерхан, Пермь һәм башка шәһәрләрдә берничә комплекс эшләмәй. Тагын бер сәбәп дөнья базарында нефть продуктларына бәя артып тору. Ә мондый шартларда ягулык җитештерүчеләргә аны Россиядән читкә сату отышлы һәм бу ил базарында кытлыкка этәрә. Дәүләт демпфер түләвен 2 тапкырга киметкәч, чит илләргә кыңгыр юл аша сата башладылар ди бу базарны төптән белүчеләр. Плюс ко всему появился еще и серый экспорт. Хәзер соры экспорт дигән әйбер барлыкка килде. Ни өчен соры дип әйтәбез, чөнки андыйларны катгый рәвештә җәзага тартып булмый. Законда мондый матдә күрсәтелмәгән. Безнең эчке базарда ягулыкны сатып алалар, башка илгә чыгарып саталар. Иң мөһиме, бу система эшли. Бензовозлар белән дә, тимер юллар аша цистерналар белән дә алып чыгалар. Бүген килеп туган хәл илнең авыл хуҗалыгы төбәкләренә йогынты ясый. Россиянең аграр министры Дмитрий Патрушев әйтүенчә, ГСМ җитмәү көзге кыр эшләрен туктатырга мөмкин. Узган елларда Татарстанның кайбер хуҗалыкларында да ягулык проблемасы булган дигән хәбәр килеп иреште.
Авыл хуҗалыгы министрлыгында безгә әйтүләренчә, мәсьәләне шишәр өчен Рөстәм Миңнехановка мөрәҗәгать иткәннәр. Бу сәбәпле без рейскә мөрәҗәгать иттек. 20 мең тонна тагын льготный топливо бирелде. Бу безнең заправкалар белән чагыштырган вакытта бәйгегә секәндә ул менә 70 мең тоннасы примерно 13 мең сум разница иде бәйгегә льготный топливо дибез инде хуҗалыклар белән һәр көнне анализ ясап барабыз. Хуҗалыкларда 8 мең тоннага якын топливо бар, то есть запас топливо җитәрлек. Россиянең энергетика министрлыгы шәхси оешмаларга ягулыкны чит илгә чыгаруны вакытлыча тыярга тәкъдим итә. Монополиягә каршы федераль хезмәт компанияләр алдан килешеп бәяне арттырмыймы икәнен ачыклый башлады. Татарстандагы идарә ягулык бәяләренең икътисади яктан расланган булу-булмавын тикшерә. Илдар Сафиуллин, Данил Филатов, Гадел Миңдубаев, Рамзил Гарипов, Яңа гасыр.